Исәнмесез турдан туры эфирда Татарстан хәбәрләре студияда Айгөл Бәдретдинова бүген программада. Хуш, Феофан, Татарстан һәм Казан метрополитен соңгы юлга озаттылар. Нинди диннән, милләттән булуга карамастан, һәр кешедә хөрмәт юлады. Феофан атакай татарстанлылар хәтерендә нинди булып истә калачак? Рәмзилә Гафиятуллина. Бушлай дарулар күпләп бирелә башлады. Бүтән процессларны узган атнада без тикшердек, үзгәрттек аларны. Татарстанда эпидемиология вазгыяты нинди? Айза Шаймарданов. Йортлар бар, әмма рәсмиләштерә алмыйлар. Менә шундый зур йорт төзедек. Шушы йортка балалар белән керә алмыйбыз. Лениногорскиның Шыгыр авылында яшәүчеләр эше ни өчен югары судка барып җитте? Гөлнас Сайфетдинова. Данлыклы КамАЗ-мастер чираттагы Дакарга җыена, машиналарны президент үзе сынап карады. Бу хакта толырак Илшат Аюпов. Бүген Татарстан һәм Казан метрополиты Феофанны соңгы юлга озаттылар. Ул бу вазифада безнең республикада 5 ел хезмәт куйды. Республиканың динара һәм милләтара татулык үрнәге булуда руханиның да өлеше зур. Хушлашу чарасына килгән кунаклар да аны төрле дин тарафдарлары якын итеп яратуын сөйләде. Истәлекләр һәм аның дөньялыкта калдырган якты эзләре турында Рәмзилә Гафиятуллина. Казан Кремльнең Благовещение чиркәвенә халык иртәнге 8-гә үк килә башлады. Кулда чәчәкләр, шәмнәр Татарстан метрополиты белән шушыннан хушлашалар. Чиркәүгә сыймаучылар мәрәсимне урамдагы экран аша карый. Казан музей тыюлыгындагы бу гыйбадәтханә руханига бик кадерле һәм истәлекле. Рус православие чиркәвенең Татарстандагы җитәкчесе буларак беренче һәм соңгы гыйбадәт кылган урында шушында була. Татарстан президенты Рөстәм Миңнеханов аны гаҗәеп кеше дип атады. Төрле милләт һәм дин кешеләр белән уртак тел табып эшләве аерым игътибарга лаек. Владыка был уникальным человеком. Это и ум, и его общественная деятельность. И он за все эти 5 лет, которые служил митрополитом в нашей республике, был образцом, примером для духовного служения всем конфессиям. Тормыш җилләре аны каягына илтеп ташламый. Африкада да, якын көнчыгышта да хезмәт куярга туры килә. Колыма, Сибир, Төньяк Кавказ, аны кайда авыр, шунда җибәргәннәр. И не ныл, что вот зачем меня опять перевели, там все было благоустроено. Я приходил и смотрел, что же я могу сделать, что мне под силу. И засучив рукава, начинал делать. Так и буду жить. Кайда гына бармасын, төрле конфессия вәкилләре арасында дуслыкны ныгытуга көч куйды. Татарстандагы вазгыять күпне күргән руханины да шаккаттыра. Тимур Шарипович, я ожидал, слыхал, что в Татарстане достигается мир и согласие. Я не думал, что в такой многонациональном составе населения и многоконфессиональности нашего общества, что могло быть достигнуто такое согласие. Соңгы елларда Феофан Казан изге ана чиркәвен торгызу эшләре белән мәшгуль иде. Чиркәү Минтимер Шәймиев җитәкли торган яңарыш фонды белән берлектә яңартыла. Руханиның әйткән сүзләре үзе бер китап. Аның берничә хикмәтле сүзен мин һәр вакыт үзебезнең милләтара очрашуларда да әйтеп киләм. Ул һәр вакыт әйтә иде, безнең уртак дошманыбыз ул иблис. Аңа каршы без бөтенебез бергә, православлар, мөселманнар, башка халыклар бергә көрәшергә тиеш иде. 1993 елда илдәге сәяси кризис вакытында ике як арасында арадаш ролен үтә. 2004-тә Беслан андагы фаҗига турында ишетүгә рухани балаларга ярдәмгә ашыга. Ут астында кечкенә генә кызчыкны кулларына күтәреп, машинасына алып чыга. Аны хастаханәгә илтеп, гомерен саклап кала. Гөлчә үз гомерене куркыныч янаса да. Ул бер тәүлек эчендә Жигулиена утырып, Төньяк Кавказдагы бишәр төбәкне әйләнеп кайта иде. Кайда да юатырлык сүзләр таба, игелекле гамәлләр кыла иде. Бүген исә үзен хөрмәтләп кунаклар кайдан гына килмәде. Губернаторлар, министрлык җитәкчеләре һәр кайсының хәтерендә иң җылы истәлекләр саклана. Он не так долго работал. Безнең төбәктә ул әллә ни озак эшләмәде, тик ул калдырган якты эз мәңгелек. Кафедраль соборны төзекләндереп бетердек. Шактый мөһим проектлар гамәлгә ашырылды. Татарстанда да ул зур эшләр белән янып йөрде дип искә алалар. Кызганыч, үзе бар ниятләренең дә чынга ашканын күрми калды. Ул безгә бурыч куйды, зур
икенче башка җирдә бер чиркәү салырга дип зур мәчет салырга 100 еллык уңаеннан республикабызның. Дөньялыкта эшләгән игелекле гамәлләре өчен ул изге Алексий орденына лаек. Аны бүген вафатыннан соң булса да Казанга алып килделәр. Кайда гына яшәсә дә ул мәңгелек сыену урынын Татарстанда табарга теләгән. Васияте үтәлде. Мәскәү һәм бөтен Русь патриархы Кирилл карары белән митрополит Феофан Казан Богородица монастыре территориясендә җирләнде. Рәмзилә Гафиятуллина, Рәмзил Гарипов, Яңа Гасыр каналы. Татарстан һәм Санкт-Петербург арасындагы сәүдә-икътисади хезмәттәшлек тагында ныгырга мөмкин. Бу хакта бүген төбәк җитәкчеләре сөйләште. Татарстан президенты Рөстәм Миңнеханов белән Санкт-Петербург губернаторы Александр Беглов Казан Кремлендә очрашты. Ул Казанга митрополит Феофанны соңгы юлга озатырга килгән иде. Очрашуда җитәкчеләр коронавирус чикләүләре чорында бергә эшләү мәсьәләләре турында фикер алышты. Көн хәбәрләрен дәвам итәбез. Россиядә коронавирус буенча яңа антирекорд куелды. Тәүлек эчендә 25 меңнән артык яңа очрак теркәлгән. Татарстанда 73 кешегә ковид диагнозы куела. 58 яшьлек хатын-кыз вафат дип хәбәр итә оператив штаб. Гадәттәгечә иң күп йоктыручылар башкалада 45 кеше. Россия төбәкләрендә дә вазгыять киеренке. Соңгы тәүлектә Мәскәүдә 7 меңгә якын очрак теркәлгән, Санкт-Петербургта 3 мең тирәсе. Түбән Новгород өлкәсендә вирусны 447 кеше йоктыра, Ульяновскида 243 очрак, Башкортстанда 131, Чувашиядә 110 авыручы теркәлгән. Интернеттагы имеш-мимешләргә ышанмаска Татарстан катгый чикләүләр кертергә җыенмый. Бу хакта бүген Роспотребнадзорның республика буенча идарәсе башлыгы урынбасары Любовь Авдонина белдерде. Әлегә авыручылар саны бездә ил күләмендә иң азы дип санала. Гәрчә 2 көн рәттән йоктыручылар саны 70тән артып торса да. Мондый хәл майдан бирле беренче тапкыр күзәтелә. Бушлай дару бирү ничек башланып киткән, яңа ел бәйрәменнән нәрсә көтәсе? Теманы Айзат Шаймарданов дәвам итә. Узган атнада коронавирусын авыручылар өчен дарулар бушлай бирелә башлады. Берничә көн эчендә генә дә 500 кеше препарат алган. Бу атнадан башлап бушлай даруларны инде рәтләп, ничек тиеш, инде башлыйбыз бирергә. Даруларны яза или аннары информацион системага аны җибәрә. Даруханада кем эшли, волонтерлар бөтен бер процесска кирәге берләштерергә. Бушлай дару биреләчәге турында табиблар үзләре әйтергә тиеш. Бу эш башкарылмаса, министрлыкның кайнар линия номерына шалтыратып хәбәр итәргә мөмкин. Һәр проблеманы аерым караячаклар. Татарстанда инде икенче көн рәттән коронавирус йоктыручылар саны 70тән артып китә. Вазгыять тотрыклы ди Роспотребнадзор. Моңа кадәр матбугатта 10 декабрьдән төбәкләргә керү юлы ябылырга мөмкин дигән мәгълүмат таралган иде. На сегодня речь об этом в части Татарстана не идет. Монда Татарстан турында сүз бармый. Матбугатта Роспотребнадзор әлеге чикләүләрне кертә дип әйтүләре дөреслеккә туры килми. Катгый карантин кертүне төбәк үзе хәл итә. Татарстанда хәл киеренке, ләкин тотрыклы һәр хәлдә Роспотребнадзор яңа елга кадәр өстәмә чикләүләр кертергә җыенмый. Шуңа да яңа ел бәйрәмнәре үз көчендә кала. Дөрес санитар нормаларны саклаган төстә. Айзат Шаймарданов, Ринат Сафин, Яңа Гасыр каналы. Гади генә куркынычсызлык кагыйдәләрен үти алмагач, зур оешманы җитәкли алалармы? Бүген Яршалада иртәнге киңәшмәдә мэр Наил Мәхдиев район оешмаларын тәнкыйть тутына тотты. Шәһәрнең Роспотребнадзор җитәкчесе хәбәр итүенчә, КФУ, Тизбек, КИУ кебек югары уку йортларының филиалларында эпидемиология кагыйдәләрен үтәмиләр. Кара исемлектә Сара Садыкова исемендәге концерт залы һәм Горсвет оешмасы да бар. Наил Мәхдиев бу хәлләрне тәртипсезлек дип бәяләде. Они должны понести дисциплинарную ответственность. Алар дисциплинар җаваплылыкка тартылырга тиеш. Бу мәдәният оешмалары муниципаль предприятие җитәкчеләренә дә кагыла. Аларның һөнәри осталыкларына да карыйгын далайса. Мондый кагыйдә бозучыларга юл куйган кеше җитәкче була аламы? Гади генә таләпләрне дә оештыра алмаслык булгач, әйдәгез алайса авыр хезмәтләрен җиңеләйтик. Быел Казан мәктәпләре ашханәләрен 30 миллион сумга яңартканнар. Күбесенең ризык пешерү цехларына, савыт-саба юу урыннарына World Skills чемпионатыннан калган иң заманча җиһазлар урнаштыралар. Бу хакта бүген Казан мэриясендәге киңәшмәдә хәбәр иттеләр. Хәзер җитәкчеләргә туклануга кагылышлы башка мәсьәләләрне хәл итәсе бар. Әти-әниләр ризык сыйфатыннан зорлана. Кайбер мәктәпләрдә һаман пешерүчеләр җитми. Кайда бу проблеманы шише башлаганнар инде? Фәрүзә Мәҗитова өйрәнде.
Казанның 87-нче мәктәбендә пешерүчеләр элек җитмәгән, хәзер җитә. 1 ел элек хезмәт хакын күтәрү ярдәм иткән. Бүген 790 балага 5 хезмәт күрсәтәләр. 6-нчы яртыда эшкә киләбез инде, эшли башлыйбыз. Былтырга караганда эш быел күбрәк, ләкин зарплата шул ук калды. 1 ел элек мәктәп ашханасы пешерүчеләрнең хезмәт хакы 7000 тирәсе була. Хәзер 17000. Быелдан бушлай булгач башлангычлар 100% ашый. Икенчегә дә керәләр. Пандемия сәбәпле балаларны көн дәвамында берничә сыйныфлап кына ашаталар. Эш арткан. Мәшәкате күп. Хезмәт хакы аз булганлыктан Казан буенча мәктәп ашханалары кадрлар белән 93%-ка гына тәэмин ителгән. Шуңа хезмәт күрсәтүдә аксый. Зарлар кимесә дә бөтенләй бетмәгән. Все поступившие обращения были обработаны. Быелгы уку елы башыннан килгән мөрәҗәгатьләр буенча әтияниләр ризык сыйфаты, тәме, мәктәп менюсында булган ризыктан зарлана. Ашларның суынган булуы бигрәк тә ризасызлык тудыра. Моны исәпкә алып, башкаланың күп мәктәпләрендә җиһазларны савыт-сабаны яңа алыштыралар. Моның өчен 30 миллион сум акча тотыла. Мәктәп ашханалары да төзекләндерелә. Хәзер әтияниләр белән бергәләп сыйфатны яхшыртырга ди Илсур Мешин. Я думаю, не все папы у нашей 100-тысячной аудитории ежедневно довольны своим ужином. То перегорело. Минем уйлавымча, күп кенә әти-әниләр дә үз кичке ашлары белән тулысынча канәгать түгелдер. Каядыр яна, каядыр көя бит. Балалар өчен тәмле ризык ул чипсы, кока-кола, сосиска, шоколад. Алар өчен аш, парда пешкән кәтлит деликатес түгел. Шуңа туклану мәсьәләсендә без бөтенебез бер йодрык булып эшләргә тиеш. Туклануга кагылышлы моңзарларны һәр мәктәп ишек төбендә торган менә шу журналга яисә тартмага салып калдырырга була. Әти-әниләр сүзе бу эштә иң үтемлесе. Шулай зарлана торгач, күп кенә мәктәпләрдә менюда нәрсә күрсәтелүе белән нәрсә ашатулары туры килә башлаган. Алга таба да ашлар суынмас, кайнар булыр дип ышаныйк. Казанның 30 мәктәбендә ни сәбәпледер мондый журнал алып барылмый икән. Анда балалар укыган әти-әниләр туклану департаменты Инстаграмына мөрәҗәгать итә ала. Фирүзә Мәҗитова, Рәмзил Гарипов, Яңа Гасыр каналы. Казанда сәламәтлек саклау министрлыгы өчен яңа биналарны инвалидлар җәмгыятенә караган оешма төзеләчәк. Тендерны кем һәм ничек ыта? Реальное время сайтында укыгыз. Яшәргә дә куркыныч, күченеп китеп тә булмый. Лениногорск районы Шыгыр авылы халкы шундый хәлдә калган. Авыллары яныннан 80нче елларда төзелгән газ трубасы уза. Узган ел алар трубадан 2 чакрым янәшәдә төзелеш алып барырга ярамавын белеп ала. Чөнки төзелгән йортларын терки алмый башлыйлар. Соңрак ярты авылның шушы саклау зонасына каравын ачыклыйлар. Шуңа да карамастан район башкарма комитеты моңарчы төзелешкә рөхсәт биреп барган. Бүген авылда яшәүче бер гаиләнең торагына кагылышлы эш югары судта каралды. Менә шундый зур йорт төзедек. Шушы йортка балалар белән керә алмыйбыз. Шәмсетдиновларның йорты төзелеп беткән диярлек. Бүген үк күченерләр иде, әмма күп балалы гаилә кеше фатирында яшәргә мәҗбүр. Район башкарма комитеты дәүләт программасы буенча 2 ел элек төзелеш башларга рөхсәт биргән булса, хәзер йортны терки алмыйлар. Йорт авыл янәшәсеннән узучы газ трубасының саклык зонасына эләгә икән. Быел документлар белән йөри башлагач кына безгә отказ бирделәр, то что незаконный постройка дип. Авылдагы һәр икенче кеше шушындай хәлдә диләр монда. Прописка окремлиләр. Собственность оформляет итәлмәйләр иләрне, әйбет. И наследствоны оформляет итәлмәйләр тоже. Җирле халык төрле органнарга хат юллап карый, җавап кайдан да бер. Саклык зонасы димәк ярамый. Нурасы икән, бу мекән. Мәктәп төзелгән, садик төзелде яңа. Ниясы төзегәннәр улар садикларның мәктәпләрен. Хәзер яшьләр шәһәргә күченеп китә башлаган. Такой большой поселок, как шундый зур бистә киләчәге юк, авылларны торгызырга, яшьләрне калдырырга дип сөйләсәләр дә, бездә барысы да киресенчә килеп чыга. Авыл башлыгы безгә белдергәнчә, турба 1980нче елларда салына һәм 2019 елга кадәр йортларны теркәүдә кыенлыклар килеп чыкмый. 2019 елда безнең официальный хат килде, то шул этанопровод минималь допустимое расстояние төзелеш алып барырга ярамый дип. Аның аркада согласование земельных участков и домов, йортларны рөхсәт бирмиләр. Әлеге хатны авыл башлыгы безгә күрсәтә алмады. Башкарма комитеты дип белдерде. Район җитәкчелеге аралашудан әлегә баш тарта. Без турба үткәргеч караган оешмага хат юлладык. Менә нинди җавап килде. 2010 елда Газпром Добыча Оренбург оешмасы Газпром Трансгаз Казан белән аренда килешү нигезендә бу этан үткәргеч участогын арендага алды. Шуннан соң авыл җирлеге муниципаль берәмлек Лениногорск шәһәре архитекторы, прокуроры исеменә бу территорияларның статусын саклау кирәклеге хакында кисәтүләр җибәрелде. Шулай итеп Лениногорск хакимияте
мөмкинлекте бу территориядан этан үткәргеч узуы турында белә иде. Төзелешкә рөхсәт биргәндә объектның бәхәсле участокта урнашу мөмкинлегенә карата тикшерү үткәрелмәгән булып чыга. Хакимият инде ничә ел дәвамында бу кисәтүләргә кулак салмыймы? Ни өчен дистәләгән гаилә шундый авыр хәлдә кала? Алар үзләре дөреслекне хәзер судта эзли. Газизҗановлар йортларын шәхси милек итеп теркәр өчен судка мөрәҗәгать итеп караганнар, әмма оттыралар. Наш дом расположен в зоне минимально допустимых расстояний этанопровода Казань-Оренбург, что может повлечь за собой технологическую аварию, ставит под угрозу жизнь и здоровье людей. Бүген югары судта Вәли Әхмәтовларның апелляция шикаяты каралды. Гаилә Лениногорск мәхкәмәсе карары белән риза түгел. Аларның вәкиле беренче инстанциядә каралмаган тагын бер документны тәкъдим итә. Йортны сатып алганда аны торгызган беренче хуҗасына бирелгән рөхсәт кәгазен. 2018 елда 222 статья Гражданский кодекс Российской Федерации статьясына изменениялар кертелә. Әгәр дә йорт төзегән кеше нарушениялар турында белмәгән икән, разрешение алган икән, аның йорты самовольной постройкой не является. Добросовестность доказательства өчен именно застройщикның без как раз разрешение строительства бирдек. Лениногорскиның башкарма комитеты вәкилләре утырышка килмәгән иде. Суд утырышы кичектерелде, дәлилләр җитми. Йортның техник планы, газ үткәргечтән төгәл күпме яраклыкта булуы, торакны төзегәндә төзелеш кагыйдәләре үтәлгәнме? Киләсе 21 декабрьгә билгеләнгән утырышка бу документлар булырга тиеш. Гөлнас Сайфетдинова, Филүзә Хамидуллина, Илшат Мөхәммәтов, Ирек Хәбибуллин, Яңа Гасыр каналы. Исегезгә төшерәбез, әгәр сезнең безгә җиткерәсе яңалыкларыгыз булса, WhatsApp-ка языгыз, аның номеры 898 74 20 0101. Хәбәрләрне фото һәм видео язма рәвешендә дә җибәргә мөмкин. Инвалид балалар тәрбияләүче Казан гаиләләре акчалата ярдәм алачак. Ул инвалидлар 10 көнлегенә кергәч 1 декабрьдән соң түләнә башлый. Быел башкала казнасыннан мондый финансы ярдәм 270 гаиләгә күрсәтеләчәк. Моннан тыш инвалидларга фатирда һәм йорт яны территориясен җыештыруда ярдәм итәчәкләр. Чыгып йөри алмаучылар өчен өйдә медицина тикшеренүләре каралган, күңел ачу чаралары да планлаштырыла. Пандемия булгач алар онлайн форматка күчә. Инвалидлар 10 көнлеге вакытында Милли музейда мөмкинлеге чикле кешеләр өчен экскурсияләр, Татарстан тарихы буенча иҗади очрашулар һәм лекцияләр көтелә. Барлык чаралар исемлеге Казан мэриясе сайтында бар. Илдә беренче тапкыр «Вкусы России» дип аталган конкурс башланды. Анда һәр төбәк үзендә җитештергән тәм-томнарны тәкъдим итә. Конкурс ярдәмендә халыкны аш-суның төрлелеге һәм яңа брендлар белән таныштырырга телиләр. Шулай ук авыл хуҗалыгы өлкәсендә эшләүче кече һәм урта бизнес вәкилләренә үз продукциясын сату мөмкинлеге булдырыла. Татарстаннан 22 бренд катнаша. Алар арасында ит, бал, кондитер, икмәк, күмәч һәм лимонад җитештерүчеләр бар. Дәүләт порталына кирип, күңелгә хуш килгән продукция өчен тавыш бирергә була. Җиңүчеләр декабрь уртасында игълан ителәчәк. Все участники проекта алга таба эшләү өчен катнашучыларның барысы да федераль программа буенча ярдәм алачак. Бу продукциянең сыйфатын яхшырту яисә хезмәткәрләрнең белемен арттыру мөмкинлеге. Ә җиңүчеләргә Россия базарына чыгарга ярдәм итәбез. Шуңа да конкурска кече эшмәкәрләрне җәлеп иттек. Данлыклы КамАЗ-Мастер командасы Дакар узышларына юл тота. Ул бу елы Сәгуд Гарәбстанында уздырыла. Ярыш 3 гыйнварда башланачак. Техниканы алдан ук әзерләп җибәрәләр. Алар олы юлга кузгалганчы машиналарны президент Рөстәм Миңнеханов сынап карады. Аннан соң команда белән аралашып, аларга хәер фатихасын җиткерде. Зәңгәр армада составында быел нинди үзгәрешләр бар? Илшат Аюпов репортажы. Буран туздырып кузгалып киткән әлеге машина штурвалы артында Рөстәм Миңнеханов. КамАЗ-Мастер командасының күнегүләр уздыру өчен махсус ясалган трассасы бу. Комлы юл, тәкәбберлышлар, сикәлтәләр барысы да ярышныкына якынайтылган. Күп еллар автомобиль спорты белән шөгыльләнгән кеше буларак Рөстәм Миңнеханов машинаны шәхсән бәяли. Машина бик яхшы. Бик тиз йөри, бик уңай. Җиңергә инде шушы машинада. КамАЗ-Мастер Дакарга быел 43-нче тапкыр җыена. Гадәттәгечә 4 машина әзерләнгән. Аларда Мәрдиев, Каргинов, Шибалов, Сотников экипажлары чыгыш ясаячак. Былтыр узышларда Ойрат Мәрдиев катнашмаган булса, быел Эдуард Николаев Дакарга менеджер вазифасында бара. Данлыклы КамАЗ-Мастер командасы ярышларга гадәттәгечә үзенең бүтән хуҗалыгы белән чыга, бирде ашхана, ял итү урыннары. Ә менә ул техничканы, хәтта кичкенә генә автомобиль заводы дип атарга була. Машиналар елдан-ел камилләштерелә. Быел тәгәрмәчләрне кабарту җайланмаларын яңартканнар. Трассада аларга басымны гел үзгәртеп торасы. Хәзер әлеге эш бермә-бер тиз башкарыла. Быелгы шартларда ярышларны уздыру-уздырмау турында төрле сүзләр булды. Шуңа гына борчылдык. Хәзер бар да яхшы. Безгә тырышырга кирәк. КамАЗ заводы дөнья базарына быел өр-яңа К5 модельле йөк автомобильләре чыгарды. Шуңа җаваплылык тагын да арта. Мы благодаря этим Раллида катнашу КамАЗ заводында җыела торган машиналарны бөтен дөньяга таныттык.
уйнатты. Хәзер дә яңа машиналар дөнья базарына чыга. Безнең өчен халыкара базарда эшләү бик мөһим. В составе заводской команды... Завод командасы булу зур җаваплылык, тик моннан тыш республика ил данын да якларга кирәк. Машиналарны быел президенттан кала Сергей Кагугин Ноэль Магановларда сынап карады. Машина практически, она очень похожа на прошлогоднюю, но есть вещи, которые очень важны. Поэтому, хайрлы сагатта, добрый путь, мы с вами. Президентның теләкләре гомуми фото һәм танылган команда Франциянең Марсель портына юл ала. Анда машиналарны паромга төяп, Сәгуд Гарәбстанына озатачаклар. Ура! Ура! Алабуга районыннан Илшат Әюпов, Рамил Зәкиев, Яңа Гасыр каналы. Әлеге сәгатькә шундый яңалыклар иде, кичләрегез матур үтсен, исән-имин булыгыз. Исәнмесез, эфирда һава торышы чыгарылышы. Иңелек сезнең игътибарыгызга кыска гына мәгълүмат. Данил Мастер белән бергә бар якларында исәпкә алып, җиренә җиткереп эшләнелгән аш бүлмәсе ясагыз. Аш бүлмәсенең 3D проекты китереп бирү һәм урнаштыру бүләккә. Казан шәһәре Восстание урамы 23-нче йорт, телефон 2 167 166. Данил Мастерга һәр клиенты кадерле. Яндекс погода мәгълүматы буенча көне якын чыгыш, Бөгелмә, Баулы, Азнакайда иртән вак кар явачак, көндез явым-төшемнәрсез. Циклонның атмосфера фронты тәэсирендә республикабызда явым-төшемнәр арта, җил көчәя. Иртәнге һәм төнге сәгатьләрдә кар бураны булу ихтимал. Кайбер районнарда температура төнлә -15 градуска кадәр төшә. Төн якын чыгышта көндез -5 градус. Татарстанның төньягы Әгерҗе, Мензелә булытлы һава, көн буе кар явачак. Алда көннәрдә дә циклон тәэсире көчле була ди фаразлый синоптиклар. Төньяк көнбатыш Арча, Кукмара, Балтачта да һава шартлары бераз үзгәрә. Иртән буран булу ихтимал, кич белән инде явым-төшемнәр юк диярлек. Көньяк көнбатыш Болгар, Буа, Чүпрәледә иртән ява башлаган кар төшкә кадәр явачак. Уртача температура -6 градус. Татарстанның үзәк районнары Чистай, Әлмәт, Мамадышта температура 1 градуска күтәрелә, һаваның дымлылыгы 95%. Халык сынамышлары буенча, әгәр дә елгаларда боз шома булса, кышын үтә суык көннәр күп булыр диләр. Доктор Ост федераль җирдәр медицина үзәге авыртусыз һәм операциясыз умыртка баганасы һәм бунар белән булган проблемаларны хәл итүдә ярдәм күрсәтә. Инде 12 ел буе клиника табиблары ярдәмендә Россиянең 10 шәһәрендә 39 меңгә якын очрак операциядан башка ярдәм ителгән. Пациентларны умыртка аурулары белән еш кына хирургка юллыйлар. Минем умыртка бүсерен алдылар инде. Һәм янә барсы кабатлана. Арка авырта, көч хәл белән йөрим. Кабат операциягә юллыйлар. Миңа нишләргә? Доктор Ост медицина үзәгендә умыртка баганасын операциясыз роботлар дәваларга булыша. Доктор Остка килегез. Җайлы гына авыртусыз тормышка кире кайтырга мөмкин икәненә инаныгыз. Хәзер үк шалтыратыгыз. Роботлар дәвалавын отышлы бәядән алырга өлгерегез. Что, накипело? Да нет. Забудьте о накипи. Гейзер Макс работает в 6 раз дольше обычных фильтров. Гейзер Макс фильтры суны йомшарту өчен кулланыла. Ул гадәти фильтрларга караганда суны юшкыннан 6 тапкырга яхшырак чистарта. Чистартылган суда табигый минераллар һәм файдалы микроэлементлар, кальций, магний, калий саклана. Казанда кар явачак, 2 градуска кадәр суык, көньяктан уртача тизлектә җил, урыны белән көчәя. Атмосфера басымы теркемеш баганасының 752 мм тәшкил итә, һаваның чагыштырмача дымлылыгы 91%. Җирнең магнит кыры тыныч. Республикабызда яшәүчеләрнең артык акча чыгармай гына сәламәтлеген кайгырту мөмкинлеге бар. 2-ннән 30 ноябрьгә кадәр Фарма-Импекс аптекаларында снижение цен дигән акция үтәчәк. Фарма-Импекс арзан бәяләр аптекасы. Температура ниже и цены ниже. В аптеках Фарма-Импекс Магне Б6 413 рублей. Ножпа 129 рублей. Эссенциали Форте М 1049 рублей. Покупай в аптеках Фарма-Импекс. Аптеках низких цен.